Яз быел бик тә иртә килде. Көннәр аеруча җылы тора, шуның өчен дә боз өсте үзенең ныклыгын күпкә иртәрәк югалтты. Узган ел белән чагыштырганда кар катламы быел күпкә югарак булды. Моннан тыш югары Яркәй метеостанциясе хәбәр итүенчә, уртача явым-төшем күләме 25 мм. Узган елның шул ук чорында бу күрсәткеч 31 мм тәшкил иткән. Буларның һәммәсен дә исәпкә алсаң, язгы ташкын бик көчле булырга охшамый. Әмма язгы һава торышы бик тә үзгәрүчән, тәүлек әйләнәсенә плюс температурасы булып, явымга китсә, ташуның да кинәт кенә күтәрелүе ихтимал, дип белдерәләр ташкынга әзерлек эшләрен тикшерү буенча комиссия белгечләре. Шуңа да ташкынга иң начар сценарий буенча әзер булу бүген актуаль мәсьәләләрнең берсе булып тора. Проблемный территория булып тора бүгенге көндә. Тупчак авылында инде Ябалак авылы бар, Илеш авылы, населениене оповещать итәбез, памяткалар таратабыз, эвакуация кирәк булса инде эвакуация буенча эшләйбез. Продукты питания белән обеспечение. Кемнәр авыр хәлдә, аларны инде больницаларга чыгарырга тырышабыз. Шушы язгы ташкын вакытында авыр хәлдә калмаска. Районда махсус оештырылган комиссия һәр елдагыча план нигезендә үз эшен алып бара. 11 март көнне Башкир автодор җәмгыятенең Илеш юл ремонт төзелеш идарәсе хатасында барлык авариялы гадәттән тыш хәлләргә иң тәүдә җәлеп ителүче хезмәтләрнең шәхси составлары һәм техникасы әзерлеге тикшерелде. Биредә барлыгы 13 оешмадан 50-гә якын кеше һәм 20 берәмлек техника катнашты. Фаразланган су басу зонасына авыл хуҗалыгы терлекләре дә эләгергә мөмкин. Моннан тыш ташу чорында зарарлы чирләр таралу куркынычы да бар. Бу җәһәттән район ветеринария станциясе белгечләре бик җитди әзерлек алып бара. Если потоп булса, без в помещениях малларны карап анализ эшләргә тиешбез. Ишок дезинфекцион установканы безне помещение кирип дезинфекция эшләп, намасы туман дип атала. Намасы дук машинасы инде бу күбрәк помещение. Квадрат метр помещение күбрәк булганнарны, например, туман күбеген юк. Елгалар боздан бу ел 10 көнгә иртәрәк ачылыр дип көтелә. Димәк, ташуның иң югары ноктасы март аеның соңгы декадасына туры килә. Әлеге районда Агыйдел, Сөн, Базы елгаларында оештырылган 6 су үлчәү постында көненә 2 тапкыр су күтәрелеше теркәп барыла. Районда шулай ук тәүлек әйләнәсенә гадәттән тыш хәлләр турындагы мәгълүматларны кабул итүче бердәм диспетчер хезмәте эшли. Номеры 112 яисә 5 20 93. Алина Хадимуллина, Илеш телерадиокомпаниясе.